Политотдел ауылында, яғни инде алар шәйтсәк, политотдел хуторында бик тырыш милләттәшләребез гомер кичерә. Койсы өйгә генә кирсәң дә кемдер нәрсә беләндер булса шөгыльләнә. Мисал өчен без хәзер Айзатуллиннарның бакчасында 20-гә якын теплицалары бар. Менә ул әлеге эштең башлангычында торучылар Рифат һәм Алия Айзатуллиннар. Алар икесе дә Адыгейда туып үскәннәр. 3 балалары бар, 2 игезәк кыз һәм 1 уллары. Икесе дә совхозда эшләгәннәр. Алия ханым сыер сауган, Рифат әфәнде комбайн трактор йөрткән. Аннан хуҗалык таркалды, югалып калмадым. 6 теплица ясап куйдым, яшелчәләр үстерә башладык ди хуҗа. Соңыннан бу эш белән уллары радикта кызыксынып китә. Теплицалар саны 10-га тула. Бу юнәлештә эшли башлауларына 15 ел икән инде. Хәзер барсы да улыбыз кулында, без ярдәм генә итәбез ди алар. Кыз буе үстерәләр, чәчәбез дә, аннан пикировать итәләр вот стаканчыкларга, аны үстерәләр. Аннан инде высаживать итәбез шай зур булгач. Ягам, теплица. Качан алам юк поливать-тыр. Монда капельный полив включить иттен, ул үзе поливать, переставлять кына итәм. Шушы 20 теплицадан кала әле тагын арендаға җир алганнар. Анда майданы буенча күпкә зуррак 2 теплица, җиләк тә үстерәләр. Гаиләбез белән эшлибез, туганнар ярдәм итә. Соңгы елларда эшчеләр дә алырга туры килде ди киленнәре Анастасия. Үзе ул мәктәптә башлангыч сыйныфлар укыта, ә бакчада иренең уң кулы. Инде эшнең тәртибен үзе дә бик яхшы белә. Үстерелүче культураларга килсәк, в основном это болгарский перец. Он очень долго держится, мы его начинаем в мае где-то и до поздней осени мы его реализуем. Дальше у нас редиска. Редиска у нас в теплицах здесь растет. И бывает по мелочи зелень сажаем. Это укроп, кинза, петрушка. Тоже вот такое реализуем. И клубника. У нас в открытом грунту клубника у нас. Сату эшедә җайга салынган яшелчә, җиләк җимеш республика эчендә таралып бетә икән. Башка елларда бу вакытта редискалар өлгерә торган булса, быел пандемия белән бәйле рәвештә бераз соңга калдырганнар. Бакчадан кала 160 козлары бар. Бер генә дә буш вакытлары юк. Табын янында милли ризыклар белән чәй эчкәндә ТНВ Планета каналы күзләрне дә, колакны да ял иттерә. Концертларны аеруча яратабыз. Мишәр диалекты белән сөйләшкәннәрен ишетсәк, шатлык эчкә сыймый инде ди алар. Без кунакчыл Айзатуллиннар белән хушлашып юлыбызны дәвам иттек. Шушы авылда гомер итүче Тугужевларга. Без килгәндә өйдә Оксана ханымына иде. Казакстанда туып үстем. Әнием татар, шушы авылдан, әтием Дагыстан милләтеннән. 14 яшымда бирегә күченеп кайттык. Татар егетенә кияүгә чыктым. Әле ул эштә дип сөйләп китте ул. Бүген алар фермерчылык белән шөгыльләнәләр. Инде 15 ел, 18 бозау, 8 сыерлары бар. Барсы да көтелмәгәндә башлана. Нам подарили телочку. Маленькую телочку. Из того пошло у нас. Изъявили желание, тоже и муж также. И решили хозяйство поднимать. Тоже купили, еще 2 коров купили, поставили, из того и пошло. Оксана ханымның һәр көне иртәнге 4-тә башлана, кичке 6-да тәмамлана. Сыр, каймак ясап саталар, артып калганда сөтне тапшыралар икән. Малтуар тотуның бер авырлыгы да юк, сабырлык һәм хезмәт сөяргә кирәк ди Оксана ханым. Ял көннәрендә балалары да булыша. У меня 3 детей, муж, свекруха с нами живет. Старшим деткам 18 и 17, а самой маленькой 5 лет. Пешән ашлыкларны сатып алалар. Бер сезонга 300 мең акча кирәк. Әле каз, үрдәк, тавык, сарыклары да бар. Кыскасы тормышлары кайнап тора. Хезмәт сөючән яшьләр булганда авылның киләчәге дә өметле шул. Эшләрегез һәр вакыт уң булсын. Ә без кузгалыйк. Гүлия Садыкова, Татарлар, Адыгея Республикасы.